Здравствуйте, дорогие друзья! Исен месяц, кадерле дуслар. Казанын мен еллык язмышында Россиянын эхимиятле тарихи этаплары чыгылыш тапкан. Хамбатанын безнан язмышыда кезгедеге кебек чыгылган. Биреде объектив проблемаларда хемчин магисенде уникаль Россия дөлетчилегенен барлык эстенлеккелери ашек күрене. Күп кәсверлы, күп мелетле, чен күп конфессияле дөлетчилек. Казан берден Россия миллетен формалыш туруда бердем hem тулапкан Россия халыкларының үсеуіне өзінен чын кабатланмас тарихи ролен ойнады деп әйту hiç арттыру болмас. Hem şunu aytarga керек, юбилейные оештыруга Казанның Россия ашынзур эхимиятын терен анлап якын килдекте.